Бүгінгі суттың ничек буласы үзе бина бик кызык. Нәрсә булып бетер? Үзем дә теге башкаларның кайбер шигырьләрендә карап үттем. Нәрсәгә бәйләнергә була, нәрсәне якларга була дигән шундый үземә нәтиҗәләр чыгардым. Бәлки аерым сүз бирелсә, ниндидер үз фикерләремне дә әйтермен кемнәргәдер. Һәрхәлдә бу бик кызык процесс булачак дип уйлыйм. Мин әдәби судта бүген беренче тапкыр катнашам. Моңа кадәр караучы буларак катнашкан идем, бик кызыклы иде. Кайчан мине дә алырлар икән дип өмет итеп йөри идем. Һәм ниһаять менә минем дә вакыт килеп җитте. Бер яктан бик борчылам, чөнки беренче тапкыр чынлап та хакимгә бирелә минем иҗатым. Һәм бик гадел хаким булыр дип өметләнәм. Үземә телим тынычлык, сабырлык һәм бөтен хакимият эшләргә гаделлек теләп калам. Гомумән авторның, яшь авторның менә шул уйланулары әлбәттә яшәү үлем фәлсәфәсе белән суарыла икән, һәм ул даими алай бара дигән сүз түгел бит. Ул һәр авторның бер этабы була. Менә бүген карый торган иҗатларны өйрәнә торган авторларга әйтим мин, кайсының алдарак менә шу темалар белән илһамланып дип әйтимме соң инде, шуларны уйланып язган әйберләре бүгенге көндә дә аның дөресен әйткәндә безнең вазгыятыбыз да бик гел рухи күтәренкелеккә әйдәп тора алмый бит. Шуңа күрә мин бу авторларның бер этабыдыр дип исәплим. Басыгыз. Суд керә. Отырыңыз. Меланхоликлар эше. Татарстан Җумһурияте Язучылар берлеге һәм Идел журналы каршындагы тикшерү комитеты шикаятенә таянып, бер төркем яшь иҗатчыларның күңел төшенкелегендә язылган әсәрләренә карата Татарстан әдәби суды тарафыннан җинаять эше кузгатылды. Куштырнаклар әлбәттә. Әлеге әсәрләр меланхоликлар эше дип исемләнеп, Идел журналының ноябрь санында дөнья күрде. Җавапка тартылган әсәрләрне һәм аларның авторларын санап үтәм. Гөлүсә Хөсәйнова, «Җанымны күбәләкләргә бирерсез» хикәясе. Гүзәлә, «Күкләргә яшькән болытлар» шигыре. Миләүшә Гафурова, «Төнлә дөнья сыеп бетә тәрәзәгә» шигыре. Рифат Салах, «Җыламагыз» шигыре. Рүзәл Мөхәммәтшин, «Мин дә үләрмен әле» исемле хикәясе. Фәнил Гыйлаҗев, «Җиназа» шигыре. Ярлыкау эшен башлыйбыз. Шу кеш белән суга диелгән. Гаепләү эше белән таныштыру өчен сүз гаепләүче Рифа Рахманга бирелә. Рәхим итегез. Мин махсус рәвештә тәнкыйть итеп куелсам да, бу әсәрләргә объектив лыкам тула торган кеше икәнемне беләсез. Махсус рәвештә меланхолия күренешләре эзләп утырмам мин бу әсәрләрдән. Бар булса бар дип әйтермен, юк булса юк дип әйтермен. Чөнки әле мин текстка сәнгати эшләнеш ноктасыннан да якын килә торган кеше. Текстым бик узын, кайбер урыннарын кыскартырмын, бәлки аның узын варианты Идел журналында күрер. Шулай да меланхолия төшенчәсенә, меланхолия дип әйтик, безнең заманда меланхолия диләр, хәзер иштән меланхолия диләр. Аптырап та калдым, карамадым сүзлекләрдән. Гафу үтенәм, әгәр дөрес әйтмәсәм. Күп гасырлык әдәбиятны һәм аның авторларын өйрәнгән белгечләр әлеге күренешне акыл чире дип саныйлар һәм психологик тайпылышларның эчке дөньясы ачык төстәге тумыштан үзенчәлекле холыклы кешеләргә хаслыгы турында әйтәләр. Димәк, без әдәби меланхолик язучыларны таныйбыз икән, бер вакытта аларны талантлы, тирән кичерешле язучылар, шагыйрьләр дип атарга тиешбездер. Әгәр бу хис-тойгы, быйыклык, начар яхшы әсәрләр язуга этәрә икән, димәк, әдәби меланхолизм ул начар күренеш түгел. Шул вакытта җиңелчәрәк психик талпылышларның тулы канлы психозга, әдипләрнең шатлык хисеннән бөтенләй мәхрүм истерикка әйләнүе
куркыныч бер күренеш булып тора. Һәм моңа каршы күпмедер моңа каршы да торырга кирәктер. Меланхолияны аңлау халыкта төрле. Күпчелек моны моңсулык, күңел төшенкелеге дип кенә кабул итә. Бер шагыйрьдә үтә бөек чагында гражданлык һәм язучылык бурышы куша дип, ура патриотик яисә шатлык белән генә сугарылган шигырьләр иҗат итеп утырмас. Без хәзер арасатлар чорында яшибез. Милләт бетәрме, калырмы дигән уйларда утырабыз. Телнең язмышының кая таба барганын бик ачык күреп торабыз. Әгәр каләм иясе бу проблемаларга игътибар итми, игътибар итеп тә аның үзеннән үзе генә җиңел шишерешләрен күрә икән, ул талантлы каләм иясе булмас. Стресслар, менә бигрәк тә шушындый чорларда яшәү кешеләрне тәэсирле язарга этәрә. Мин үзем дә шагыйрә буларак әйтә алам, бик нык тәэсир кичерсәм, яхшырак язам. Әллә нинди бәхетле күренешләрдә тап буласың. Шуны шигырияттә чагылдыра алмыйсың, аның кирәклеген дә тапмыйсың. Шушы күзлектән караганда да уйлы, мәгънәле, моңсу әдәбиятны иҗат итү начар күренеш түгелдер. Шулай да аңа меланхолия төшенчәсенең төп мәгънәсенә элек тискәре төп мәгънәсенә тискәрерәк караганнар, чөнки ул грек сүзеннән кара үтеңне агызу дигән алынган һәм кара үтеңне агызу дигән эчтәлеккә ия булган. Мондый мәгънәдә караганда без каләм иясе димәк, явызланып, үтен чәчеп, котышкыш агулы халәттә яза дип күз аллыйбыз. Бүгенге әдәбиятта исә бигрәк тә менә рус терминологиясендә ул рухның төшенкелеге, шуңа таба психик тайпылыш, бер нәрсәгә искитмәү, соң дәрәҗәдә начар кәеф, тормыштан баш тарту, яшисе килми торган халәт буларак күз аллана. Андый әсәрләр, әйткәнемчә, күшечүре әдәбиятында күп языла. Галимҗан Ибраһимовның мәсәлән, мин аңа мисалга китерә алам, бик соң дәрәҗәдә сәнгати язылган Яшь йөрәкләр романын. Анда сызылып кына килгән яктылыклар да караңгы тасвирлардан йотыла. Мин аның үрнәген китереп үтәм, ул Идел журналында басылыр. Һәм менә икенчесе шушы чордан Кәрим Тинчуринның бүгенгәчә укылышлы һәм тәэсирле Сүнгән йолдызлар әсәре. Аның апатияда яшәгән Исмәгыйль исемле герое әсәр башында ук сөеклесе Сәрвәрдән аермалы буларак тормыш караңгылыгыннан чыгуның бер юлында күрми. Мин дә яшәгәннән бәхетсез. Сиңа өйләнсәм дә бәхетсез булачакмын. Әйдәбез, аилә кормыйк ди. Һәм төш күрәм ул аны начарга юрый, бер вакыйга буламы, ахырдан начар булып бетәсен, шуның күрә. Һәм чынлап та менә бу халәт тора бара сугыш чорында бүтән кешеләргә тарала. Бүтән кешегә булмаса да күпчелеккә тарала. Ахырдан чынлыкта да кешеләрнең язмышы үлемнәр белән бетә бит инде, фаҗигаләр белән. Һәм Надир исемле бер бәхетсез геройның асылынып үлүе белән бетә. Тормышта юллар, бернинди юллар тапмыйча. Әмма бу үзенең үлүен былай ди: "Мин хәзер үземә хуҗа." Димәк, ул үлемне үзе сайлап алган. Ә бит Кәрим Тинчурин менә шушы меланхолик күренешләр астына яшереп яктылык биреп үтә. Бу сугышның кирәксезлеге, аның мәгънәсезлеге, җитәкчеләр тарафыннан гына уйланып чыгарганлыгы, халыкка бернинди бәхет китермәячәклеге, кешеләрнең шуны аңларга тиешлеге турында сүз йөртә ул. Яшь чакта укыганда мин аңа игътибар итмәгәнмен. Менә яңадан укыдым да, кара нинди мәгънәле фикерләр булган. Без аны караңгы, тормышны чагылдырган, хәсрәттән торган әсәр дип үткәнбез. Димәк, хәтта мин китергән бик матур үрнәкләрдә дә бәхетсез, тормышның авырлыкларыннан чыгу юлларын тапмаган геройлар турындагы әсәрләрдә дә милләт өчен файдалы идеяләр уздырырга була. Һәм алар әдәбият тарихында бик үзләренең бик матур урыннарын тапканнар, югары бәяләнгәннәр. Шуңа күрә мин менә бүген тәкъдим ителәчәк әсәрләргә дә алар безгә кирәкме, юкмы, бу төр күренеш әдәбиятта булырга тиешме, юкмы дигән ноктадан якын килмим. Бу әсәрләр меланхолик әдәбият төренә керәме,
һәм сәнгати нуктадан камилме дип кенә карыйм. Гүзәлия Туташның үземә бик аңлаешлы булмаган шигыренә тукталыйк. Укыган сайын сорау арты сорау туа. Нигә күкне өер белән яшәү образы килеп кергән автор күңеленә? Кем яшәшкән һәм буйы? Объект-субъект мөнәсәбәтләре ашык түгел дигән сүз. Аллаһы Тәгалә дияр идең, шагыйрә үзе аңа мөнәсәбәттә канынмы сыйыклый дигән сорау куя. Аллаһы Тәгалә турында булай дип әйтү мөмкин түгел, ул бит кеше түгел име, язмагандыр дип уйлыйм. Нигә кемнеңдер канын сыйыклавы, әллә бу аңыма чорналган төшкенә рәвешендәге бөтенләй урынсыз янәшәлектә килә. Менә аңлый алмыйм, нәрсә әйтергә тели шагыйрә. Нигә моның артыннан бу турыда яза? Бит инде юл арты юл, алар һәрвакыт бәйләнештә торырга тиеш. Бу бәйләнешне таба алмыйсың икән, шигырьне аңламыйсың, авторның әйтергә теләгән төп фикерен аңламыйсың. Мәгънәсезлеген аңлатыр өчен менә мин тормыштан бер гади мисал китерәм. Бүтән кешегә аңлашыла торган мисал китерәм. Мин ашап утыраммы, әллә әни болында җиләк җыям икән? Менә буларны чагыштырып буламы соң? Мондагы шушындый янәшәлекләр, мондый нигезсез язулар, әдәби детальләр, бигрәк тә яшь шагыйрәләр иҗатында киң таралган күренеш. Ни өчендер ул чынлыкта да шагыйрьләрдән битәр шагыйрәләргә хас. Егетләрдә булып ала да, алар бу этаптан тиз чыга. Минем Рүзәлне дәгән, гаепләгән чаклар булды. Башында, әмма кызлар чыга алмый. Теге кызлар бит инде мәхәббәттән ойный алмый, йөргән кешеләр ташлап киткәч тә. Менә әдәбиятта да шулай алар. Үз стильләреннән бер башлаган, кемгәдер ияреп, алар җиңел генә котыла алмыйлар. Бу шигырьдә образ, фикер логикасы юк дип тәнкыйтли башласаң, менә кызларны гаепне яза белмәүдә күрмиләр. Сез моны аңларлык дәрәҗәдә түгел диләр миңа. Мин инде әдәбиятта укыткач, теге нәрсәдер язгач та бераз аңлыйм, әмма аңлый ала торган әйберләрне аңлыйм. Менә бу шигырьдә шигырь күчеш арты күчеш. Ул шулкадәр тиз бара, әмма бу бит хәрәкәт күчеше, динамика бирә торган күчеш түгел, аңлаешсыз күчешләр. Әдәбият белемендә тема-рема бәйләнешләре дигән проблема бар. Син бер тема турында язасың да, икенче теманы кайсы сүздән этәрелеп китеп кенә кертә аласың. Бер абзац эчендә тема-рема бәйләнешләре бузылырга тиеш түгел. Минем ул әдәби редакцияләү китабымданың турында бик ачык язылган, теләсәгез аны укып таба аласыз. Менә мисал, лирик миннең табанын сусыл үлән кытыклый. Матур бит бит. Күз алдына килә минем. Менә кыз бара, табан сусыл үлән кытыклый. Нусың син инде көз, син бит яшь әле синең менә иң матур чагың. Юк, ул елый, чынбарлык упкыны аның җанын сорый дип уйлый. Белмим инде мин моны кара хәсрәткә батып, үлемгә барган кеше үлән дымына шушы рәвешчә игътибар итәмени. Теге үзе упканга таба бара, ой, рәхәт, табан астын кытыклый дип уйлама бит инде кеше. Ул мине бәлки елатырга телидер, бу кара тасвирлар белән. Еламыйм, тәэсир итми. Һәр елны укыган сайын ничек булай язып була инде дим дә көләм. Менә юмор күрәм, кеше хәсрәт күрәдер, мин көләм. 3нче строфада тагын яңа тема. Әле генә булыннан атлый дип күз аллаган кыз инде туфрактан бара булып чыга. Ул аны юата, туфрак эчендә кашып ята микән? Кайдандыр тапкан инде, анысын язмаган, кор алып чәченә сибә. Әле генә үлән кытыклый иде бит, ул бит төш турында язмый. Әле ул туфракның кулларын да күрә, һәм строфаны шушылай тамамлый. Кулыңа йығылыр көч тапсам, җилгә бит сүз түгел, мин үзем чәчеләм. Йығылгач чәчелмисең бит инде. Һәм монда причем урыс әйтмешләр, причем тут җил. Каян килеп керә ул? Мин күз алдына китерәм инде, туфракның куллары күтәрелә, ярар бу образны әйтү булсын, туфракка йығылам дип әйтсен. Нигә монда үзеңнең канәгатьлән инде шул йығылуыңны тасвирлау белән, нигә сүзне китереп монда кыстырырга? Менә шушындый янәшәлекләрдән бик ардым. Ничек тоташалар алар бер-берсенә? Ни әйтергә тели автор? Хәтта грамматик планда да дөрес оешмаган җөмләләр булар. Аңа да мин үземчә мисал уйлап таптым. Мин тавыкны күрәм дә язам. Әй тавык, койрыгыңны сыпырсам тагыракта мин түгел бит җим ята. Шулай дип язган булып чыга бит инде. Нәкъ шушыңа параллель бу бик охшаш. Тавык турында сөйләгәч кеше көләчәк, әтегесендә ул эзләнеп утыра микән, берәр акыллырак әйбер әйткәндер дип. Әлбәттә кеше язганча түгел. Бүгенгенең берәр галиме шәп әйткән дип мисалга да китерергә мөмкин. Менә чынлап та бездә шигырьнең эчтәлеген ныклап аңламый торган тәнкыйтьчеләр бар. Аңламасалар алар мактыйлар. Кешечә түгел дип мактыйлар.
Мен киресенчә аңламаган икән, әгәр галим дә үзе язган галим дә аңламаган икән, димәк, уйланырлык урыннар бар дип уйлыйм. Гүзәлә шигырен төшләнүне, психологик тайпылышны тасвирлау дип әйтер идең. Лирик мин аның төш түгеллеген, киресенчә тормышның төшкә охшаганлыгын әйтә. Кызганыч, улның кем икәнлеген ахырдан да аңламадым. Аллаһ Тәгалә булдымы ул? Тормыш үземе, әллә мифик героймы, я гомергә ирләр мәхәббәтен тоймаган лирик миннең хыялында тудырган мәгъшугымы? Менә тагын бер үзек укыйм, шул ул кергән. Бу тормыш тоташтан төш ахыры. Һәм бер көн сүгенеп кайтканда, ул мине очратыр, уятыр һәм сөяр күтәреп кулына. Сүгенеп кайтучы кем? Объект-субъект мөнәсәбәтләре. Егетме ул? Кызмы ул? Моны шулай ук җөмләне дөрес төзмәгәч, кем икәнлеге аңлашылмый. Ике төрле аңлауга юл кала. Текстта башта караңгылык, кан төсләре өстенлек итсә дә, соңыннан соңгы юллар яктылык алып килә. Шигырь сәнгате уңышлы язылмаганлыктан, миңа аларның нинди булуы инде барыбер. Мондый әсәрләрне менә бүген укыйм, иртәгә әсәрен дә, авторын да онытам. Мин аны талантлы кыздыр дип уйлыйм. Мондый әйбер башларына килә икән кешенең, мондый образлар һичшиксез талантлы кешенең башына гына килә ул. Моңа әле яхшы әдәбиятны уку һәм үз шигыренә яңадан кайтып карау, үзе бер кат аңларга тырышу җитми ул шигырьләрне. Дөрес яздыммы мин юкмы дип. Һәм үзегездән дә начаррак язган кешеләргә түгел, дус ишләргә түгел, дус ишләр алар гел мактый. Тәнкыйди карашлы кешеләргә укытып, нәрсә аңладың син дип сорарга кирәк язгачта. Мин ышанам, менә бу кызның киләчәктә яхшы язасына, матур язасына һәм таныласына. Бу тәнкыйтькә ул үпкәләмәсен, файда алып китсен. Мин дә Аллаһ Тәгалә түгел, теге соңгы сүзне әйтүче түгел, әмма бик ышанып сөйләгән сүзләремне. Гомер буе бер сәбәпсез елап язган шагыйрәләр дә бар. Менә андый язганнар шулай ышандырмый. Һәм менә мондый караңгы тормышны гына тасвирласаң да, иҗат бер төсле һәм кызыксыз була. Менә Гүзәләнең минем бөтен иҗатын беренче әсәрен укыдым үз гомеремдә. Бөтен иҗатын күрәсем килә. Бәлки анда башка шигырьләр яхшыдыр. Бу әсәр махсус рәвештә тәнкыйть өчен алынгандыр. Аны укыгач, бөтенләй тормышны күрмәгән, аңламаган, әмма аңлыйм дип уйлаган, әле каләм камиллигенә ирешеп бетмәгән үсмер күз алдына килә, һәм мин аны шуңа да катырак тәнкыйтьләп аттым. Миләүшә Гафурованың Төнлә дөньясын укыгач, Кирфекле тәрәзәләр китабы искә төште. Менә мин тәрәзә аша лирик минем карап тора, тәүлек буе, һәм ул аның инде күзләренә, кирфекләренә әйләнгән. Бу тәрәзә ясыйып беткән дөньяны гына карый ала ул. Ул аннан читкә китә алмый, уйыл гына аның китә ала. Миләүшә Гафурова да шул турыда яза кебек. Әмма мин үзем менә нәрсә генә язсам да, рәссам булганга минем гел художественный нәфис фильмнар шикелле күз алдымнан китеп тора. Килеп кеше әсәрен укысам да күз алдымнан фильм узгандай. Әгәр логика, фигур логикасы, сюжет логикасы üzülә икән, лентада üzülә. Менә Миләүшәнең шигырен укыганда да ул минем üzülде. Чөнки ул тәрәзә эчендә дөньяны күрде дә, һәм аны күрми башлады, чөнки мин түшәмгә күтәрелгән җан итеп аны күз алдына китердем. Һәм тәрәзә күренми бит инде. Аннан дөньяны күрә алмыйсың. Минем теге искә төште мөдәррис агам үлгәндә түшәм пишмагына төртеп күрсәтте, күрәсезме ди. Үләр алдынан 1-2 көн кала, бер көн кала бугай. Күрмибез дибез. Окырышабыз да көләбез. Юмор калган булабыз. Беләбез без аның теге дөнья кешеләр белән күршеп сөйләшеп яткан. Күрмисез шул сез ди. Үләм дип әйтмәсә дә, үләсен ул безгә шул моментлар белән аңлаткан иде. Сез әйтәсез, күрмәгән дөньяга сынап карыйм дип әйтә лирик мин. Ничек инде ул күрмәгән дөньяга һәм ничек сынап карыйсың? Менә янымда Хәбир утыра, мин аңа сынап карый алам. Ул миңа гашык микән, юк микән дип сынап карый алам. Мин аңа, ул мине сөя микән, юк микән дип. Менә монда нинди планда сынап карый ул дөньяга? Аны бит булай гына сынап карап булмый инде. Төштә дигән. Менә шул моментка игътибар итәргә кирәк. Яңадан күз алдымда картинаны торгызмакчы булам бит инде. Кеше күңелендә теләк тугач, менә кишинҗия башлый, игътибарын туплый. Сез әйтәсез, менә мин дисез, теге
игътибар иттем һәм тугарылдым. Мөгаен сез бу сүзне аңламыйча куллангансыздыр. Чөнки ихтиярны җигәргә кирәк эшләр өчен. Нәрсәгәдер игътибар иткәннән соң хәрәкәт итәр өчен ихтиярны җигәргә кирәк, һич югы. Ихтияр тугарылды дигәч, инде мин теге төнен болынга куылган атларның үлән утлап йөрүен күз алый башладым. Дөрес кулланылмаган аркасында юмор табырга тырышам һәр вакыт. Нәрсә дип әйтергә телим, аның шигырен укыгач тагын бер кат. Образ тудырам дип шигырь язу дигәчтә теләсә нинди сүздән эпитет ясау, нигезсез метафоралар уйлап табу югары әдәбият өчен хас булырга тиеш түгел. Менә шуңа күрә мин аларны күпләп китереп, кәефегезне алга таба төшермәс өчен берничә генә юлны аерып укыйм да, шуннан да психологик тайпылышлар вакытында язылганга тарткан төнлә дөнья турында сүзне тамамлыйм. Бу чынлап та бераз монда менә шундый психологик тайпылышлар тыймлана. Авыртмыйда иде җиргә кагылудан гәүдә. Иркенрәк иде адым сайын. Җиһан мишкә яга иде идеалга, табынырга базган сатлык бер мәркәзен. Рәхәт, тыныч димим, иркен иде анда. Кайтыр идем кебек. Мин хәзер дә адым сайын газап миши буласына. Мин әзердер инде ул. Мин аннан гына алдым бит инде басып алмадым. Мин хәзер дә әзер. Мин хәзер дә әзер. Адым сайын газап миши буласына. Ялкыннары салкын, барыбер кырымы шал. Әле генә тема Рима бәйләнешләре турында әйтеп киттем бит. Китерелгән эштә дә ул бик нык бозылган. Ике юлын карыйк әле. Җиһан мишкә яга иде идеалга, табынырга базган сатлык бер мәркәзен. Мәркәз ул баш каламы ул. Образлы әйтелгән сүз мул. Нәрсәне күздә тота автор? Шайтан гына белә дип язып куйдым мин. Әле генә кайтыр идем дигән лирик мин. Шушы сүзләр артыннан ук кайтасы җиренә юлына бер тапкырда үтеп карамаган, кайтасы юлны әле моңашы бер тапкырда үтеп карамаганын әйтә. Без бит киткән җирдән генә кайта алабыз. Әгәр без аны үтмәгәнбез икән, ничек кайтабыз соң без? Менә шушындай бу шигырьдә укучыны шаккаттыруга, катлаулы язу белән шаккаттыруга корылган әсәр. Мин һәр юлына шундыйрак бер тәнкыйть сүз әйтә алам. Шушында тукталам. Рифат Салахның «Иламагыз» дип исемләнгән гади, эштәлеге ачык аңлаешлы шигырен меланхолик шигырият төренә кертмәс идем. Ул анда ислам тәгълиматының мәет белән хушлашу тәртипләре белән генә таныштыра. Артык гади шигырь инде ул. Соң дәрәҗәдә уларны бөтен җирдә укып йөри. Әмма артык гади. Әлбәттә, лаек анда да хаталар бар. Мәсәлән, лаек түгел сүзен тиеш түгелгә алмаштырырга кирәк. Сез бит лаек түгел дип минем өчен яларга ди. Не лаек бит ул заслужил, достойный дигән сүз урысча име? Мин тиеш түгелдер инде кеше үлгәч яларга. Ничек әле ул үлгән кеше бу кеше минем өчен яларга лаек, монсы лаек түгел дип аерып ята. Кирәк түгел. Кирәк түгел дип әйтергә кирәк. Менә ул әзрәк ислам тәгълиматын бозып җибәргән, әйткән бу инструкция кебегрәк. Кеше үлгәндә ничек тотарга үзеңне мәет янында. Фәнил Гыйләҗевнең каләме соңгы елларда сизелерлек үзгәрде, камилләште. Монда мин редакторлык хезмәтенең ролен бик нык күрәм. Кеше үзенә таләпчәнгә әйләнә, үз язганынан да хата эзли башлый. Миңа аның сәяси кыюлыгы, милли көрәш юлыннан читкә тайпылмаган, фикерен ачыктан-ачык әйтергә курыкмаган яшь каләм иясе булуы ошый. Фәнил бу ясылыктан караганда бүгенге көндә хәтта Гаяз Исхакый премиясын алуга лаек. Бәлки бу язманы менә язучылар оешмабызның идарә әгъзалары карар, күреп алырлар. Язып куйдым. Көрәштән тайпылмаган, милләт яшәешенә өметен сүндермәгән һәм халыкны үз артыннан ияртүгә Фәүзия ханым күбеге бар көчен куйган Фәнил алдында баш иям. Һәм аның мирасында меланхолик рухтагы шигърият төп урынны алып тора дип санамыйм. Һәм менә мондый ярлык тагырга теләмим. Инде турыдан-туры җиназа әсәренә килик. Гаҗәеп матур һәм иң мөһиме төрле хисләргә бай шигырь ул. Яшәү һәм үлем, аларның гаять якынлыгы, тормыш иткәндә кылган гамәлләр турында уйланулар рәвешендә язылган. Монда шиксез быйыклык тойгысы юк. Теләсә кайсы үлем сагыш алып килгән кебек, текстта ул сүзне кулланып кына да кемдер күңеленә биреле моңсулык салырга була. Фәнил җиназа вакытында теләсә кайсы нормаль кеше кичерә торган хисләрне bütün табигыйлыгында сөйләп бирә. Ислам ритуалларының кешене мәгънәле уйларга тартуын күрсәтә, иманлы яшәүгә чакыра. Менә бер
ошаш әсәрләр әйме. Бер саның сәнгать югарылыкта язылган, бер саның начар булмаса да гади шигырь артык. Олда язылган барлык фикерләрне Рузел Мөхәммәтшинга, аның Мин дә үләрмен әле әсәренә карата да әйтеп була. Ул без балачактан изге бер күренеш итеп хәтергә сеңдергән тасвирдан башланып китә һәм кинәттән автор интрига кара башлый. Рауза карчык Аллаһтан минем гынахларның кичерелүен ялварды. Авыл зиратындагы барча арвахларның рух шәрифләренә дуа кылды. Бабамнарны, әбиләремне, ир һәм кыз туганнарымны исемләп атап, барчасына дөньяда җмахтан урын сорады. Аннары аңа күчте. Я Рабби, Рамил улы, Раил улы, Фейс улы Рузелне җидәтеп җирмәсен, төшләренә кермәсен. Тынычлыкта калдырсын. Әлхәмдулилла. Менә нәрсә булыр алга таба дип көтәсең. Уңышлы хронотоп, урыны укучыны тартып торырлык, игътибарын сюжет кырылышыннан айырмаслык иткән вакыйга фәлсәфә күчешләре, тел камиллеге, аның тормышчанлыгы, заманчалыгы, гадилеге, әмма корама һәм кирәгеннән тыш алынмалар белән чуарланмавы әсәрнең гаять тә укылышлы итә. Рузел сүрәтләгәннәр кемнедер шандырмаска да мөмкин. Әмма тормыштан күренешләрне күчергән кеше, мин аңа ышанам, һәм бик бу хикәяне яратып укыдым. Аны тормыштан күңел кайтуны, быйыклыкны, теләксез яшәүне чагылдырган үрнәк дип әйтү бөтенләй урынсыз. Нәкъ киресе, бер генә өзек китерәм менә исбатларга, меланхолия әдәбият булмагандыгын. Иртә әле, ай, иртә, бер ни эшләргә өлгермәдем лабаса. Китәсе килмәй икән әле. Хәер, бер кайчанда китәсе килмидер ул. Ә менә дәвам итә шуны. Матур проза, лиризм белән башка төрле хисләр кушылган абзаслар чиратлаша. Менә укыган саен укыйсы килә. Гади сюжетлы булуына карамастан. Менә бу авторларның шигырь һәм хикәяләре тормышны мәгънәле эшләргә багышларга чакыра. Аларны яшәү һәм үлем фәлсәфәсен чагылдырган әсәрләре. Икесе дә укучыны сафландыру, рухи үстерү сыйфатына ия. Һәм бит әле без, мәсәлән, үзебезнең узган турында язабыз. Рузел бүгенге көн турында яза. Мондый прозага мондый авторлар бик кирәк. Хәзер инде Гөлүсә Хусейнованың «Җанымны күбәләкләргә биресез» хикәясе турында сүз алып барасым килә. Мин үзем мондый әсәрләрне илһам конкурсына килгәнчләр арасында күп очраттым. Бигрәк тә кызларны һаман да хастанәгә эләгү, анда яту күренешләрен тасвирлаган хезмәтләреннән ялыктым. Аларның күбесе бу хикәя кебек үк динамик сюжетка корылмаган, күбрәк үз хисләрен белдерүгә нигезләнә. Авторлар теге яки бу шигырь аркасында кешенең рухи үзгәрешләр кичерүен, үзара мөнәсәбәтләр турында уйлануын, дөньяга яңаша карый башлавын чагылдыра. Бу начар түгел, әмма әйткәнемчә артык күп укыдым һәм әлеге темадан ардым. Менә авыру халәтен тасвирлаган фильмнар, алар минем өчен мәсәлән кызыклы. Анда да системага куелган, авызы күзе томаланган, үлем хәлендәге геройлар соңгы сүзләрен әйтәсе килеп, яисә уйларын әйтәсе килеп килмереп яталар. Булар туйдырмый. Ни өчен? Чөнки алар төрле сюжет эчендә бирелгәннәр. Әгәр менә бу зур бер әсәрнең бу хикәя бер өлеше булып торса, ул мине ялыктырмас иде. Аерым бер аның бүлекчәсе булып торса, кызыклы дип уйлар идем. Һәм менә моны укыганда миндә тагы шундый бер сорау туды. Герой кем аның? Кыз кешеме? Егет кешеме? Соңыннан әсәр ахырында бер урында аның егет кеше икәне бер абзастан күренеп ала. Мин аны болай да егет кешедер дип уйладым инде. Әмма аның теле бит төши хатын-кыз теле, хисле хатын-кыз теле. Кем башкалар әйтерләр, алар кем дип күз аллады икән алдан героин? Ир кеше дип күз алладымы? Әмма мин була бит инде безнең үзе ир кеше, әмма хатын-кыз шарак яши, уйлый, артык хискә бирелгән теге исемнәр, аның теге синонимнары бар инде. Татарда Гайни Җамал да диләр, башкалар да шундый тип ир кешеләр шикелле кабул ителә. Менә мин кабул итә алмыйм хатын-кыз, әгәр герой ачык булмаганда ир кешене
дә хатын кызны да күз аллаткан, аңлап бетерелми торган образларны. Әмма аның ихтияры. Миңа бу хикәя нәрсәсе белән ошады. Ул бик матур тел белән язылган. Аның җөмләләре камил. Ул шулкадәр теге хисләргә бай. Талантлы кыз, бары тик мин уйлаганча, нигә әле ул син тормышны күрмәгән килеш, аны мәҗбүр дә итеп булмый, нигә ул язырга тиеш, үзе белмәгән әйберләр турында. Бәлки ул шушы вакыйгага тап булгандыр, бәлки үзе турында язадыр, чыннан да, дип тә уйладым мин. Әмма аның теле матурлыгы минем бу тәнкыйтьләү сүзләрем янында бик зур әйбер. Чөнки бүген әллә нинди сюжетларга нигезләнгән проза иҗат итүчеләр бар, телләре юк. Иң авыры бит матур тел белән язу, кешегә аңлаешлы, ачык тел белән язу. Менә мин аның монда мисалга китерәм икән әле, моны укып китмәгән идем, хатын-кыз буларак җирләрен укыган идем мин. Тормышта яңа көнгә, яңа төнгә җитәрлек елмайдыммы, һәр мизгелгә рәхмәт дидемме мин. Хәзер барысын да аңлыйм, күп кешене кыерсыттым. Кыерсытылуым да җитәрлек. Мин менә монда ниндидер ир кешене кыерсыттым дигәч, хатын-кыз бит инде шулай күп кешеләрне бик кыерсытмый. Гафу үтенәм. Булгалы, әмма теге акча бәхет бирмәде ул, бәхетле булдыммы ди, бай яшәгән, булдырып яшәгән кеше турында менә бер абзасы бар аның. Шуңа күрә мин инде аны ир кеше дип уйладым. Әмма шуннан соң ул яңадан хатын-кызга әйләнә икән. Хәзер пумалан аласы һәм ак болытларда битәсе иде. Бушлыктан галәм ясыйсың, тынлыктан көйләр үрәсәң, төссезлектән төсләрне сурасың. Синең күңелдән дөнья үз төсе, исе, тәме белән ага. Менә бу хикәяне шигырьгә әйләндереп язсаң, гаҗәеп шигырь булачак. Минем берничә Гали Рәхимне, Гаяз Исхакыйның, башка берничә авторның камил хикәяләрен мин шигырь итеп язып чыктым. Бернинди сүз истәмәдем үземнән, аларның сүзләрен генә файдаланып, гаҗәеп шигырьләр. Менә сезгә дә киңәш итәм. Сез моннан шигырь ясап карагыз әле. Үзегез дә шаккатачаксыз, чөнки анда образ өстенә образ, образ өстенә, купшылык өстенә купшылык. Ана бит әйт ул, яңгыр булып мин күбәләкләр канатына явам. Хәзер мин дә күбәләк була алам. Булар бит шигырьят. Бәлки аны нәсер итеп караргадыр, әз генә бераз үзгәртеп җибәреп. Менә алай караганда аны кабул итеп була. Булай гадәти бер хикәя кебек, теге сюжетлы хикәя кебек кабул итеп булмый. Матур инде теле, әйтеп бетергесез матур. Хикәягә ни өчен башкачарак якын киләсең име, шигърияткә бер төрле поэзия бит инде ул былай да формасы белән дә ясалма. Кеше шигырь белән яшәп йөрүче кеше бик аз, калыпка салып. Прозадан минем бәлки мин генә шулайдыр, әз генә теге тормышчанлыгырак көтәм. Сентименталь әдәбиятларда, романтик әдәбиятта да ул теге купшылык, төшелек зур урын алып тора. Әмма ул әдәбиятның үтелгән этабы инде, менә Бразилия фильмнарын карый алмый бит күпләр, сабын опералары дип атыйлар. Үтелгәнрәк этап инде ул. Бу әсәрнең яшәргә хакы бар. Әмма бер-ике әсәрдән мондый хикәяләрнең саны сезнең иҗат мирасыгызда артмасын иде дигән теләктә калам мин. Туячаклар. Кызык өчен башка төрле әсәрләр арасына тыгып җибәрергә була берничә гына хикәя язып, мондый типтагы. Нәтиҗәм шул. Эшләре каралган авторлар бер төркем әгъзалары булырга ошамаган. Егетләрдән китерелгән мисалларда меланхолия күренешләре юк. Алар барысы да әдәбиятта үз урыннарын алган әсәрләр инде. Һәм югары бәяләнгән әсәрләр әле, мәсәлән, шул тәнкыйть итүемә карамастан Рифат та әйткәнемчә гел укып йөри ул шигырен. Менә кызларның шигырьләренә килгәндә, әлеге әсәрләрне образ һәм сөйләм логикасы нуктасыннан камилләштерергә һәм эчтәлеккә фикри ачыклык бирергә кирәк. Алар бу рәвешчә басылырга, калырга тиеш түгел. Гөлүсә Хөсәйнова әсәре әйткәнемчә, сәнгати планда камил, үз укучысын табар. Әмма тагы бер кабатлыйм, бу төр язулар аның иҗатының төп урынын алып торырга тиеш түгел. Рәхмәт. Сүзне яклаучы Ландыш Әбүдәрова бирәбез. Әйдә Ландыш. Рвани. Хәерле көн, хөрмәтле суд.
Бүген без меланхоликлар эшен карарга җыйналганбыз икән, әйдәгез ачыклап китик. Кемнәр соң ул меланхоликлар? Меланхолия, Риф апа әйтеп үткәнчә, грек теленнән кара ут дип тәрҗемә ителә. Ягъни алар үзләренең меланхоликлар үзләренең халәтен тасвирлаганда, эшләренә кара ут җыелган кебек хис иткәннәрен әйтә торган була табибларга. Шулай ук андый кешеләр үзләрен пыяла яки бүре итеп тою турында да әйтәләр. Кайберәүләр хәтта ватылудан куркып, утырмый, кул биреп исәнләшми дә. Меланхолия ул һәр заманда бар. Һәр заманның үз албастысы булган кебек. Ренессанс дәверендә Homo melancholicus иң көчле интеллектуаль кеше тибы булып саналган. Нәфис әдәбият һәм драматургия, мизантроплар, ипохондриклар, пессимистлар, нарцисслар, суицидка хирис кешеләр турында рәхәтләнеп яза. Шекспир иҗатын гына алып карагыз. Гамлет сәхнәгә чыгуга тамашачы аның кем икәнлеген шунда ук чамалый. Ул куеп куйган әдәби меланхолик. Үлем һәм яшәүне инкар итү турында философларча матур итеп сөйли, зиһене сәгать кебек түгел, гыйсянчылыкка һәвәс, хакимиятне күрә алмый, үз-үзенә кул салу турында күп уйлый, битарафлык белән хисчәнлеге мизгел эчендә алышынып тора. Әйтерсең, Гамлет тоташ газап эчендә яши, ә чынлыкта ул гап-гади меланхолик. Меланхолияны психологик халәт дип кенә кабул итү дөрес түгел. Бигрәк тә әгәр ул әдәбиятта тенденция төсен алган икән, димәк, аның тамырлары тирәндәрәк ята. Ул бунт, гыйсянның бер төре. Шуңа күрә дә авторлар меланхолия, күңел төшенкелеге, үлем мотивларына яза икән, димәк, бу аларның дөнья, әйләнә тирәлек белән метафизик диалогы дип аңларга кирәк. Үлем турында язганда алар физик үлемне түгел, ә шәхес трансформацияларында күз уңында тотарга мөмкин. Бүгенге меланхоликларны үлем төшенчәсе белән шаяруына күчкәнче, татар әдәбиятында үлем мотивлары кергән кайбер язучыларның иҗатларына тукталып китик, чагыштыру өчен. Мин хәзер әйтәм, сез әйтә алырсыз микән кайсы авторныкы икәнен? Үлем икән үкенечле түгел. Бу үлемнең миңа килүе. Бөек җыр ул, бөек ватан өчен, сугыш кырларында үлүе. Кем? Фатих Кәрим. Җырым синдә минем гәүдәләнде, илне сөйгән йөрәк тибешем. Монда да шул ук ант. Җырым иде антым, яшәсәм дә, үлсәм дә тик туган ил өчен. Җәлил. Ата, синең өчен ул юк инде. Ана, синең өчен, сезнең өчен үлде мәңгегә. Иске тормыш синең кырларыңда, зәңгәр күзле уйчан яшь егет, ул юк инде. Иске тормыш. Такташ. Үзем сүнеп ятам, үзем көлеп ятам, кеше бәхте өчен сөенеп. Булар меланхолик күренешләр түгел бар. Гамил Афзал. Игътибар итсәгез, илгәреләребез өчен үлем меланхолик халәт белән бәйле түгел. Ә бу дөньяда үлемнән дә биегрәк нәрсәләр барлыгын раслауның бер чарасы булып тора. Әлеге мисалларда үлем мотивы ватан, яңа тормышка дан җырлау өчен экспрессив образ буларак кулланыла, ягъни үлем яшәүне, яшәү мәгънәсен раслап килә. Ә автор үзен бу дөньяда кешелекнең, коллективның бер вәкиле итеп тоя. Коллектив аңа ялгызлык, үлем ялгызлыгы куркыныч тоелмый коллективта яшәгәндә, чөнки үлемнән соң яшәячәгенә, үлемсез булачагына иманы камил. Бу исә аларга үлемне романтизацияләргә мөмкинлек бирә. Хәзерге буын иҗатында исә үлем ул чын мәгънәсендә бетү. Гүзәлә белән Миләүшә Гафурованың шигырьләрендә үлем мотивы сюрреалистик планда гәүдәләнә. Гүзәләнең шигырен укыганда минем күз алдына сюрреалист Здислав Бексинскийның «Меланхолия» картинасы килеп басты. Бу авторлар өчен үлем депрессив халәт, япон экзистенциализмындагы кебек җиңеллеккә ирешү, чистарыну, котылу әмәле буларак кабул ителә. Рифат Сәләхнең «Еламагыз» шигырендә үлем мотивы дини аспектта хәл ителә. Ягъни лирик геройны фани дөньяда үлгәннән соң теге дөньяда оҗмахка эләгү өмете юата. Сүз уңайыннан әйтеп китем, борынгы мисырлылар гасырлар буена бу дөньядагы газаплы яшәешләрен үлгәннән соң рәхәт яшәү хакына аклап яши. Безнең автор да үлемне бу кырыс дөньядан котылу чарасы итеп күрә. Шуңа күрә еламагыз, мин бит кыен яшәргә китәм дип әйтмим. Фәнил Гыйләҗев исә җиназа шигырендә бакый дөньяда котылу чарасы итеп күрмәсә дә, фани дөньядагы яшәешнең мәгънәсез үтүенә ишарә итә.
Ягъни адәм баласының яшәүе дә, үлеме дә мәгънәсез була. Иң үкенечлесе, моның шулай икәнне җиназа вакытында бер мизгелгә тын калганда гына ниһаять адәм баласының йөрәгенә барып җитә. Исән калганнарның билгеле. Рүзәл Мөхәммәтшин "Миндә үләрмен әле" хикәясендә үлемне һәр төрле идеологиядән, үлемнән куркуны җиңеләйтер өчен кешелек уйлап тапкан мәдәни механизмнардан азат итеп, махсус физик бетү белән сурәтләп бара. Шул рәвешле хикәяләүче мин әсәрендә үлемнең психологик һәм экзистенциаль проблема икәненә үз тәҗрибәсендә инана. Минем күз алдымда ләхетне томаларга керештеләр. Картина итеп күз алдына китергәндә, шын мәгънәсендә бик авыр хәләт. Иң элек аякларын капладылар. Аннары гәүдәсен, башын, Ройка бушлыкта, караңгылыкта һәм куркыныч ялгызлыкта, караңгыдагы котышкыч куркыныч ялгызлыкта калды ди ул. Ягъни Рүзәл Ясперсның "Үлем ул яшәүнең юклыгы" дигән гыйбарәсенә иллюстрация бирә. Гөлүсә Хөсәенованың "Җанымны күбәләкләргә бирерсез" нәсере үлем турында дисәк, ялгышырбыз. Ул киресенчә яшәү турында. Вакытның шикләнгәнлеге белән хикәягә карата Голландия фәлсәфәчесе Бенедикт Спинозаның мәгълүм гыйбарәсен генә кабатлыйм. Ирекле кеше үлем турында бик аз уйлый. Зирәк акыллылык үлем турында түгел, яшәү турында фикер йөртүдән гыйбарәт ди ул. Сүзне йомгаклар алдыннан тагын бер проблемага тукталасым килә. 1990-98, 1998-2010 елларда туган миллениал һәм зумер буыннары турында иң депрессив, иң циник, тормыштан уаз кичкән буын дип язалар. Аларда яшәүгә сусау сизелми, аларда уңай матур хис кичерешләр тудыру кыен. Өлкән буын аларда ниндидер якты хисләр тудырга омтылса, шуңа өндәсә, акыл бирсә, ниндидер дидактик дәресләр укыта башласа, бу алар өчен кринж. Бер яклап, алар һәр кайсы индивидуализмга омтыла. Менә без теге чорда коллективизм турында әйткән идек. Менә монда алар һәр кайсы индивидуалист. Әмма менә шушы сыйфатлары зумерларны киресенчә бер коллективка, бер төркемгә туплый. Үзенә күрә индивидуалист ялгызаклар җыелган бер төркем хасил була. Аларның ялгызлыгы бер-берсен кабатлый башлый, эпидемия дәрәҗәсенә җитә. Ялгызлык исә билгеле булганча кешене эштән ашый, төшенкелеккә китерә, һәрвакыт үлем турында уйларга этәрә. Яңа буын һәр төрле радикаль идеологияларга тартыла башлый, андый ихтимал да зур. Мәсәлән, child-free идеологиясына гына күз салыйк. Югыйсә, үзеңнән соң нәсел калдыру үлемсезлекнең иң гади юлы, алар үлемсезлек турында уйламый да. Ни өчен шулай килеп чыгасың? Чөнки алар үлемнән түгел, яшәүдән курка. Әлбәттә, яшәүдән курку буш урында гына барлыкка килмәгән. Аның тамырларын шулай ук тирәннән эзләргә кирәк. Позитивистик фәлсәфәдән үк башланмады микән? 20-нче гасыр ул модернистик оптимизм дәвре. Һәр төрле измнар чоры. Менә коммунизм, менә фашизмны җиңү, менә башка бер кайчан да дигән конвенция кабул итү, менә космосны яуларга омтылу. 70-нче елларда Айга кунакка йөрергә, 80-нче елларда Марска төшәргә планлаштыру. Менә җирдә ачлыкны җиңү, менә дөньяда һәр төрле үләткә каршы торырдай медицинага ирешү. Моннан 50-60 ел элек мондай оптимизм белән яшәгән кешелек постмодернизмның тарих туктады, ахыр заман җитте, иртәгә ахыр заман була дигән постулатлары белән маңгайга маңгай чәкеште. Иманны инкар иткән позитивистик модерн чорының планнары тормышка ашмады, бер генә измда көткән нәтиҗәне бирмәде. Менә шундый шартларда туган буынга фәлсәфә үлемнән курыкмаска кирәк дигән киңәштән башканы бирә алмады әлегә кадәр. Шуңа күрә меланхолия сәбәп түгел, нәтиҗә монда. Шулай булгач, меланхоликлардан яшәүне раслый торган нинди әсәрләр көтәргә мөмкин? Дигән сорау белән мин чыгышымны тәмамлыйм. Рәхмәт. Сорау, әйдә. Менә сезнең чыгыштан әсәрләргә меланхолик әсәрләрме юкмы икәнен бик аңлый алмадым мин. Ниме бердән, икенчедән үлем турында язылган әдәбият ул меланхолик әдәбият кебек аңлашылды. Аның бер кагылышы да юк. Әлбәттә, меланхоликлар үлем турындагы әйберләрне күбрәк язалардыр. Менә мин бүлмәдә утырам. Миңа күңелсез, минем яшәсем килмәй, тышка яшәсем килмәй әйтмәк ди. Миңа монда кызык түгел, урамга да чыкмыйм әле. Урамда да кызык түгел. Ой, бүтән җирдә караңгылык, ой, юрганымны капландым, яттым. Менә бу да меланхолик әдәбият, үлем турында бер сүз юк. Үлем монда образлы кулланыла, чөнки
Менә мин алда әйтеп киттем бит, үлем ул физик үлем булмаска мөмкин. Менә синең Юк, ниндидер бер менә өлешең хәтерләр үлә. инде үлем булсын, әйме гел теге шундый фикер калды. Үлем хәзер шул фикердән мин этәрелеп китәм икән. Менә бу әсәрләр барсы да сезнеңчә меланхолик әдәбият шикелле аңлашылды. Мин бит һәркайсына ниндидер бер нәтиҗә ясап бирдем, ләкин бердән-бер Гөлүсәнеке үлем турында түгел, киресенчә яшәүне раслау. Шулай. Менә шулай, әмма сез һаман үлем турындагы әдәбият, үлем турында. Меланхолик әдәбиятмы, меланхолик әдәбиятмы дигән җавап түгел бит бу. Менә алар меланхолик әдәбият булдымы инде? Мисаллары юкмы? Без үлемне әгәр менә бу вакытта бетү дип кенә кабул итәбез икән, шуннан да менә һәр тагын кабатлап әйтәм, депрессив халәт ул бетүнең бер төре. Меланхолия да шулай ук бетүнең бер төре. Синең җаныңның, мәсәлән, Ларс фон Триер да бирә, ике төрле бетү бирә үзенең Меланхолия фильмында. Билеп чыга инде, мин аларны якладым. Сез тәнкыйтьләдегезме? Безнең әдәбият шундай әйберләр белән басып киткәнме? Гаепләү ягы шаһитләреннән башлыйбыз. Хәбир Ибраһимов, сезгә сүз. Менә ул меланхолия дигән әйберләрегез, ул бөтен әдәбиятка да хас, һәрбер авторга да, язучыга да аның әсәрләрендә табарга була. Әйтик, шушы Кырышничы сыныпты дигән әсәрдә табарга була, анда ул меланхолиягә бирелә, депрессиягә бирелә. Күренешләр булып ала, һәрбер әсәрдә бар ул. Менә без җабый бу теманы. Күчик нигә? Без мотивлар турында сөйләшәбез. Бу тема инде аңлашыла. Моны һаман бер каватлау кирәкми. Менә монда мин ике кыз турында, ике кызның әсәре турында башлап җибәрәсем килә. Беренчедән, алар икесе дә бер-берсенә охшаганнар. Аларны бер автор язган кебек бу кызым миңа, шулай бит инде караганда. Һәм шуңа күрә икесенә дә бер гаепләү атасым килә. Дөресен әйткәндә, мин бу шигырьне, шигырь дип бирелгән инде бу. Бу шигырь түгел бу, җәмәгать. Бу сүз тезмәсе. Сүз тезмәсе белән шигырьне аерырга вакыт җиткәндер. Чөнки монда ниндидер менә бер теге без урыста бар бит больная фантазия дигән әйбер. Менә шушы больная фантазияның бер ачык бер мисалы бу. Моны психболистта мондай шигырьне язарга була. Кайда ятканда или хастаханәдә шушы әйберне. Менә психологик тайпылыш, меланхолик димәк. Меланхолия бар. Минем уйлавымча, чын шигырьдә 3 компонент булырга тиеш. Ритм, анда ритмга кертән рифма, ичке рифмалар керә, һәм икенче компонент. Ул булырга тиеш, аның шигырьнең мәгънәсе, аның фикере булырга тиеш, һәм инде өченче компонент. Дүртенче. Өченче дип әйтгәндә, ул укыган әсәр укучыга тәэсир итәргә тиеш. Менә монда 3 компонентның берсе дә юк. Мин моны шигырь дип атамыйм. Моны шигырь дип атарга минем нигемдә бармый, нәрсә әйткәндә, хакым да юк, нәрсә әйткәндә. Бу сүз тезмәсе. Әгәр дә менә шушы әйтик Гүзәлә, Миләүшә, әнисе янына кайтып шушы шигырьне укыса, менә күз алдына китерегез. Әнисе шунда теге варенье кайнатып йөри, теге кайнатма нәрсә шунда. Әнисенә укый. Һәм әйтәчәк кызына, кызым, син татар телен оныттыңмы әле? Татарча болай сөйләшмиләр. Бездә авылда болай сөйләшмиләр. Ул әйтәчәк инде, ну әни бит төшне анда тасвирладым. Менә төш анда шушындай ниләр булган мөмкин, теге сюрреализм булган мөмкин диләр. Без төшнедә менә авылда алай сөйләшмибез, әйтик, аңлатып бирәбез. Аның төштә бит реаль булырга тиеш, реаль элементлар булырга тиеш төштә дә. Монда бер нәрсә юк. Монда сүз буламыгы монда бер Төш түгел дип әйтә бит ул әле. Шулай дип әйтә. Менә моны ничек аңларга? Җиһан мичкә яга иде идеалга, табынырга базган сатлык бер мөлкәсе. Әнисе куып чыгарачак. Бар әле татар телен өйрәнгән яңа. Әле укучы моңа икелеп куя. Бар эзләп кайтар ул мәркәзне. Җәмәгать, Идел журналына минем претензиям бар, гаепләүче булар. Но мондый шигырьләрне чыгармагыз инде. Без бит тоже Иделдә эшләдек. 6 ел эшләдем мин Иделдә. Әмма дә ләкин без мондый мәгънәсез һәм аңлаешсыз шигырьләрне чыгармадык. Алар бурып җибәрдек мондый әйберләр. Килде мондый әйберләр. Монда бер нинди ми белән анализ ясамыйм. Бик яхшы ясады Рифа Рахман аңлатты. Яхшы китә. Аннан соң әйтәсем килә менә безнең Гөлүсә Хөсәйнова, битерне Гөлүсә Хөсәйнова турында менә бер дә аны җаманысы килми. Әгәр дә мин яклаучы булсам, аның бүгенге көндә суд залына чыгарып җибәрергә сорар идем. Чөнки чынлап та матур һәм görkәм әсәр язган. Анда мин теге бәйләнеп тормыйм. Кыска сөйләйм, теге аның теге кимчелекләр бар анда, кабатлаулар бар, кайсы вакытта туйдыралар башлый, һәм берничә инәү теге. Анда шулай ук әйтте менә Рифа яхшы әйтте, анда теге ничектер геройның биографиясе юк. Ил кешеме ул, хатын кызмы ул, яра. Миңа анысы
шуның кадагына мен әйтәсем килә, менә Гөлүсә шушы әсәрен күтәргән ниндидер бер идея югарылыгына. Нәрсә ул идея монда? Нинди идея бар? Менә шундый бер гыйбарә бар бездә. Күбәләк булып җанын кайтыр дигән шушындый бер гыйбарә, аның менә Рабит абының шундый пьесасы бар. Ягъни, әгәр дә кешенең җаны бакыйлыкка күчкәч, кайта икән, ни булыр инде? Күбәләк булып, димәк кеше юкка яшәмәй. Менә шушындый идея югарылыгын тотып алган. Шуңа күрә мин Матур бит ул. Бик матур да бит. Теле дә бик матур, молодец. Аңлашыла да, менә теге шигырьләр кебек түгел. Менә Рифат Салихның мин үлгәч тә үксеп еламагыз дигән шигыре. Менә шушы сүз мин үлгәч тә үксеп еламагыз дигән сүз шушы шигырьдә 7 мәртәбә кабатлана. Һәм мин дә кабатлыйм. Мин үлгәч тә үксеп еламагыз. Мин үлгәч тә үксеп еламагыз. Мин үлгәч тә үксеп еламагыз. Туйдыгызмы? Туйдык. Туйдыра. Һәм тәдрис урынсыз, тә кирәк мин үлгәч үксеп еламагыз. Үлгәч тә хәзер дә елыйлармы икән? Шигырь шул кадәр бу теге язылган декларатив рәвештә теге ничектер. Инструкция. Үзен кызганып мин дип, ну, аны Коръан белән дә бәйле диндә әйтелә бит инде. Әгәр кеше үлгән икән, еламагыз. Сөенергә кирәк, кеше бакылыкка күчә, Ходай хузурына яңа дөньяда яши башлый дип. Шулай сөйләр бит инде. Мин аны белән килешәм. Ләкин бу бит дини шигырь түгел бу. Бу бит инде үзенең йөрәгеннән ургылып чыккан шигырь бит инде бу Рифат Салих. Әмма ул эшләнеп бетмәгән. Ул сифатсыз. Монда идея да бар, монда тема да бар. Әмма ул ошык-ошык кына язган. Шуңа күрә бу әйберләр бөтенләй дигән чиктер. Мин моны бик каты примитив әйбер дип кабул иттем. Мин ул кәләмәсен мин аның өчен болай дип яздым. Менә болай язса кызыграк булыр иде. Әзерләкән заувалировать, яшереп язарга кирәк шигырьне. Декларатив рәвештә түгел. Менә болай дип яздым мин. Мин үлгәчтен дуслар, еламагыз. Нишлим инде, шуңар дучармын. Мин үлемем белән әле сезгә исән яшәү сирен ачармын. Менә әкрен генә кирип китәргә. Әкрен генә кирип китәргә кирәк бу темага. Минем яңа килсен, без аны бергә язып бетерәбез. Әйтегез. Муса Хабир була бит. Китәбез менә дальше, озакка сузмыйм. Җиназа дигән шигырь. Менә монда Фәнилнең Рифат әйтте, чынлап та үсеше бар җегетнең. Инде һәрбер нигә теге сүзләргә дә теге ихтияр итә башлады, җөмләләр язу мәсьәләсендә дә төгәллекләр, бөтен әйберләре моның бик әйбәт. Ләкин менә бу шигырьне мин дә бик аңлап бетермәдем мин моны. Нәрсә ул җиназа? Бу җиназа минем аңлавымча ул менә кеше бакылыкка күчә. Шуннан соң инде җиназа намазы укыйлар. Ходай хузурына күчә, инде аның гөнаһларын кичереп инде, аңардан теге ярлыкка сорау, шушы бит инде җиназа. Күмү процессы. Күмү процессы һәм уку, сорау Худайдан. Шушы кешенең җигенә әйтергә менә шушы ни нәрсәсе инде ул. Үлемен мин нәрсәсе. Дөньяга, икенче дөньяга күчү. Ә монда бит җиназаны язганда бит әзрәкенә укырга кирәк, бераз белем дә кирәк, укырга. Нәрсә ул җиназа дип, хәтта ачып карарга укырга кирәк, ниләр. Күбрәк укырга һәм күбрәк белемне булырга кирәк. Җиназа бит инде менә укыла кемнәргә? Менә ул җиназа укылмый кемнәргә? Минем белүемчә, кем менә дин буенча теге шәһид киткән, дин юлында, аларга җиназа укылмый. Алар турыдан-туры җумакка керәләр. Үзенә кул салучы кешеләр укымыйлар. Һәм укымыйлар кафирләргә, шулай бит инде. Шин кеше менә тормыштан эс калдырып киткән кешегә, һәрбер кешегә җиназа намазы укыла. Миңа бу шигырь бөтенләй ошамады. Иң начар шигырь шушы. Гафу итегез. Мин сезнең шул. Җиназа иң начарымы? Иң начары. Иң ошаган әйбер шул. Минем фикер бу. Но минем фикерем булга тиештер. Тиеш, әлбәттә. Юк. Авыз япмагыз. Юк. Улар матур гына башлаган, бетергән. Үстәрмәгән уларны. Үсеш юк. Менә шул. Юк, сезнең дә үз фикерегез бар. Шуннан яра озаккасызмы? Булды, бәхәсләрне туктатыйк. Теге әйберне сөйләмисең әле? Соңыннан бәхәсләшерсез бик әйбәтләп кенә шушы. Рүзәнең нигенә калдырып кенә китәме? Шук кеш белән әйлә. Рүзәнең әсәрен бик укыдым, яратып укыдым. Бик ел язган. Бик әйбәт. Мин беләм тормыйм. Әмма дә ләкин менә шушы ничектер ул ошырык дәрәҗәсендә генә калган. Бытавый дәрәҗәдә калган, нидер бер югары идея уйланып күтәрә алмаган. Югары идея югарылыгына күтәрелә алмаган нишен дигәндә, монда геройның теге ничектер бик үлеп китә ул, суга батып үлә инде. Анда ни һәрберебезнең тормышында андый хәл була. Чөнки менә минем дә дусларым шулай бик күп яшь вакытта үлделәр. Ул хәтердә кала. Мин бу очраклар үзәлне аңлыйм. Ул якын кеше аңа. Әмма ки ул Рүзәл дип язгач, үзен чикли. Үзен куя, мин Рүзәл дип куйгач, Рүфәл дип куйган булса, бәлки аның тагында теге идеясын көчәйтә алган булыр иде. Әйтик, менә ул герой, кемсең ул герой? Мин ул геройны дөресен әйткәндә бик аңлап та бетермәдем.
Ул нәрсә җавапсыз мәхәббәттән үлгәнме ул? Инде аның бер хыялы булып, әле хыялын тормышка аша алмаганмы? Менә шушы Аранда игътибар белән укырга кирәк. Юк монда бу. Игътибар Бу дәрәҗәдә, ошол дәрәҗәсендә калган. Бар анда. Әйтәләр, яратам, талантлы җегет әле аның әле тормыш биографиясе шактый озын дигәндәй, ул әле тормышны белеп җиткәнме? Аның идеясе дә бар, аның нигә үлгәне бар анда. Менә шушындый бер. Яхшы. Яклау ягына күчәбез. Яклау ягыннан шаһид Марат Закирны тыңлыйк әле. Гаепләү буенча шаһидкә нейтраль генә сүзем бар. Без язарга өйрәтергә тиеш түгел. Без әзрәк ниндирәк ни бар, кимчелекләрне әйтүне. Язу һәркемнең үз эше. Сиңа язарга менә булай яз дип өйрәтә башлау, без нейтраль булабыз дип генә әйтәм. Инде берничә тапкыр әдәби мәхкәмәләрдә катнашкан кеше буларак та әйтәм, барбер менә Идел журналын бу юлы ничектер экспериментрак килеп чыккан, берничә 6 авторны куеп. Илгәрәктә менә сабаларга барып җирдек бит ниләрдә Хаман җитмәгән шикелле менә бер түгел, бер авторның шәлкәмен бирә кирәк. Бер 10-60 шигырен, аның шәхес буларак та ачарга. Аның менә гомумән бер авторына куйга икенче юлыймы? Рәхәтләнеп менә хәзер без өлгерә алмыйбыз. 6 кешенең алар 6-сы 6 төрле. Инде мин әзрәк кенә системага салып карап, менә кем әйтмешли дигәндәй, Гүзәлә һәм безнең Миләүшә Гафурова мин беләм Идел мөхсәрләрендә ул гран-прилар да алды. Кызык шагыйрә. Әле кем әйтте аларның авыл кызы дип, әниләр. Бәлки шәһәр кызлардыр. Мин белмим алар. Шуңа әйтәм. Шуңа күрә аларның эксперимент шигырьләре бар. Эксперимент үткәрәләр. Ничә балар аны нитмәскә тиештәр. Менә мин шул Гүзәләне яктым, нидән? Әлбәттә аның хис туйгылар монда кайнап тораймы? Фикер әлбәттә шигырьдә артта калса да ярый. Ул бит эссе түгел. Мәкалә түгел бит фикер бирергә шуга. Сиңа шигырьгә бирә, рибус булсын. Шигырь рибуста була ала. Шуңа күрә ул кызык кына ачышлары, образлары бар аның. Әлбәттә аның бераз гына аңы буталган чакта да язуы ихтимал. Ничә бала дип нитмәскә име. Әмма мин ахырында менә аның име. Барыбер теге өмет белән бетә бит. Бу тормыш тоташтан төш күрү. Менә икесендә бәйләдем мин Миләүшә белән икесендә дә ни бар? Төш күргәндә нәрсә. Әмма бит ул аннары төштән соң тормышның мәрхәмәтле булуы белән ни белән бетә ул? Төш күрмәдем дип бит. Күрә уланы. Төшендә күрә. Сюрреализм төш. Сюрреалистик ягында әле генә төш күрә. Аннары мәсәлән Хабирны күреп, Рифаны күреп уянырга. Сюрреалистик. Әйе. Әмма монда бит өмет белән бетерә һәм күтәреп ди бу шушындый безнең заманның буталсы заманның бер баласы. Әмма ул ди мине ди шушы тормыш ди барыбер ул теге үзен оптимистик бетерә бит ни. Һәм сөяр ди күтәреп кулына дийме. Мин шуңа күрә аны өметсез шайтан гына. Ул өмет белән карый ахырдан ди. Миләүшәнең дә менә монда изләнүләр белән ни юлыймы? Мин әзрәк кенә монда Миләүшәгә әйткәнмен, шигырь хис белән күзгә төтен җибәрә бераз дигән име. Һәм дөрестән дә менә бу образ өстенә образ монда. Менә шәпәп кенә тора инде ул анда. Диләрендә шул сез әйткәннәр, Рифа ханым әйткән диләрендә ишек тә юк иде, биккә ябылу да, җиһан көтә иде, көзнең дымсу айын. Һәм менә ярар. Аннан соң менә бу мин хәзер дә әзер адым сайын газап мише буласына, ялкыннары салкын барыбер, корымы шал. Тәмук турында сөйләй. Әттеш, монда бит мен тагын бер кат укырга, хәбер бер кенә кат укып булмый ул. Ике кат укып. Менә шундый бер каптырмалы түгел шигырь. Кешегә дә җибәрдем дә укырга. Шигырь бер кат Аңлашып. Алай теләп бу саташу диләр. Каптырмалы түгел, шуңа күрә тегеләй дә уйлый, безнең шулай битме. Шуңа күрә мин кызларның менә бу изләнүләрен игътибарга лаек дип уйлыйм. Әмма мин тагын күрәсе килә буларның тагын берничә шигырь. Чагыштырып карарга. Шул ук Гөлүсә ханым әйтмешли, күңел төшенкелегенә баглы мотивлар белән берләштерелгән шәлкем буламы ул? Бәлки аларның әллә инде шигырьләре бардыр, без белмибез дип белә. Менә мин Гүзәләрне беренче тапкыр укуым, менә сүрәтендә күрдем беренче тапкыр. Миләүшәсен әйтәм, таныш нидер, Идел мөхсәрләре буенча. Инде безнең җегетләре килгәндә Рифат Сәлах белән Фәриднең ни? Менә. Рифатның гади генә Аннан соң аның оңларга кирәк, дөрестән аның төрле этаплары барадыр. Аның мәхәббәт лирикасы да булган име. Хәзер ул 5 вакыт намазда,
Әләң бәлки балалар үшін шигырьләр, 3 бала үстерәйме, 3 кыз, ансы да бардыр. Монда инде аның менә бер шигырын биргән. Бу гел шәпәп кенә бара торган, дөрестән дә монда хис ни юк, бу кем әйтмешли, хәзерге мәчеттә намаз укый торган безнең мөмин мөселманның уй фикерләре. Менә шул. Монда мин хис ни түгел, монда гел менә шалт бөтенесе бара, кем әйтмешә, кемдер әйтте. Инструкция дип әйтте. Бәлки окланадыр ансы да, мин каршы килмим аңа. Бу Рифатның, шагыйрьнең бер шигъри менә шулай яза торган итабыдыр дип. Уланнар башка биеклекләргә күтәрелер. Ансы карарбыз. Аннары бит әле үзендә иң яхшы әсәрләрне тикшермибез дә. Аннары монда Иделнең бит аның бик хитр хәйләкәрлеге дә бар. Ул бәхәс уята торган ай белән биргән. Шуңа бит инде. Һәм ул дөрес эшли. Беребез тәнкыйть итә, беребез яклаш. Шуның кыйммәте дә шунда бит аның. İktibal jalb etuli. Şimdi Fərinlikin qoyadır. Ansına mı kilişmeyim, kimdir aytdı. Gayipləpşe çox iti bu ay, fəlat degan deyip. Mandanın bir felsefe var, felsefe. Şu anın, mene bu avtorunun. Dürüsün etkende, biz gımır boyu, biz yaşa var bittiğini, yazışlarını jirli. Hazır əzirək orasına kire başladı. Yaş kazanıkları, jigitler da köptü, bir-iki gine. Neşəsti uyaqlar alır bitmiş, ul fənincili hazır cenazalar var. Şuna göre anın külkü bilen dürüsü şul. Muhammed Məxtiyev'nin etkeni var, Leyiz Ülkernelerge, Erkay Zeydullahlarını kurgeçti, Rife'de şahit. Anı yazıp çıktı o total seçler. Bu total jigitlerini kurgeç, nitip koyam, edeplerek bulam, çünkü bunlar bir uzaltası kişiler bitti. Matur yazgan indi var. Şuna göre. Əmində mene, azan bilen namaz arası mı, yaşav bilen ölüm arası. Көңіл халатын бере алайым. Анар мезгілгіне, мезгіл ескерчі, ғұмырың, міне шу жаназаларын илерін ұзатқанда, бүтін, әне қадыржелер көшем, бұл ләқыт илерін ескерчіре, міне шу өлім, һәм ялғызлық ескерчіре башлай. Өзіңнің ғұмырың ойлап қоясы, әр дайым солай. Мезгілгіне бары, бір дей түгіл, бүтін ғұмыр бары, бір мезгіл. Көкні ярып, азан іштілі. Сұқлана да, сықты да көңіл. Ақыры, Сұқлана да көңіл, тітірене де, ғауем соңарттырды намазға. Дүния қуып, дүния қойды біреу. Намазлары мәңгі қозадады. Міне, замананың ей міне кетіріп қояу. Шындай әдем баласы, кім бұл міне? Міне әнің ей қалды ма, фәләні ме? Әнің намазы қозада қалған. Міне кішінің ейін кетіріп қояу. Бүтін фәлсәбәсі міне оқырғы страфада деп етірейді. Бұл күшті шиғыр бұл. Күшті шиғыр бұл. Енді неге көшік деп, мына Рүзәлінің бұл Рүзәл мәселесінде мен іске түшті. Мен де үлерімін әлі. Мандан 10 елілік Рүзәл Мұхаммед чадып шығардық қояды қазанықлар. Мұхаммед Чин нәқ Идел журналында ішлейді. Мен қазанықларында ол шұжық хикияны қалайғына аты, ол шиғырдар еп. Ол қиын сынып қара, Камил Кәрімовлар, біз үшеу отырайық, Мансур Вәлиев, мен дегендей. Үш хикия алып кірді. Шоның ikisi шықты, бұл 10 елдік қазалықларға шыққан хикея. Мен де өлерімін әлі деп атағы тұрған. Хәм оланың ең бірінші студенттіктен соңғы хикеясы. Біз аны бүтін редакциялар оқып, әлбәттә мен аның редактор едім. Менға ең рахат редактор етуге, чөнки редактор ету. Чөнки бүтінісі ойланған, жүмле ойланған. Бүтін нелер анда хотлар ойланылған, еймі? Нешік тартып барады етебеймі? Хәм андары мен аны Әміне 10 жылдық деп өткен. Маның шөн енді ол біздің яқтайды, мен мамаршы яғына, Рифе Көкмар аяқ енді. Мектебін бітірген кішін ішік яза. Йо, аның мана шул ауыл тұрын нейін береймі. Андан соң аның тегі яқын досты, мен маданың қысқа қырайтам, мен қобатлама қысқа тұрышып, досты парталашып етенді, әлі аның тегі үйленерге әзініп жүре беттігі, ройкады енді, ешлер түске. Аның бір қызық бар аулады, диалоглар нелер, өзіміз, міне бір нәрсе өзгермен, 10 жылы yazılған хикия, қазірде шул хал, нешетесін, неймі, өсе дегенмін, парталашы тойына шахид етіпті көз аланған еш кішінің, достың бір партада отырған, бір әбейді парталашып, Мотығылында зам генерал директор, ол кім, бар оралшабыз. Мен кімде ол кім еме? Ол джипларда жүрейм. Бары біздің өзіміздің ортақ лидер қолған. Әмінің мына Рүзәнің партадашы өліп кетті. Ол ән айта олан, нешік өледі? Ол бетті, ол бетті.
Менә шулай ди, әйбәттә, ни дейме, улар бөтен штрих караулар Сибирдән кайтуларында, ниләрендә име, бөтенесен аның ен тудыра, образын тудыра. Һәм аны азракка сугыш чукмара икәнен дә билгеле була. Аның ди былай гына үлергә тиеш түгел ул ди. Аны үтергәннәр, аннан соң аны бер генә кем әйтте әле, хәбирме, ничек үлгән билиш, кастит эзләре бар иде. Кастит белән ди. Анда менә шеметем игътибарлы куакча бөтенесе ярылып ята. Аннар менә Рабит абыйның нигенә дә кирип казыйдан рөхсәт сорап инде әлбәттә. Текә дигәнне менә монда кирип китә ул. Хәтерлимәм мен, 10 ел бергә итмәдек микән? Теге борынын чигән мәгънәдә йөрү. Бездә бит инде коррупторны текә фәлән, әрүзер әйтә, 40 егет. 40 мәгънәсендә. Роберт абыйның ни бар? Хәтер дигән. Миңа ошады, аның 40 да язып куйган, Батуллага әйтмешли хәтер дип әйтә. Аны ди 40 хулук. 40 хәтер дип тәлештеп дитеп дипиш белән биргән булалар. Ә бит авыл. Бу инде минем күз алдым, Татар тулысында булган бар, авылында да, ул бездә җирәк түгел, бездә тирә. Ул бик дини мишәрләрдәге шикелле дини яклар түгел анда. Дини як түгел. Һәм монда бит нине, менә җиназаның процессын бирәйме? Менә кемдер әйтте, үзем хәзер кеше үлде, хәзер кешенең бик исе китмейме? Рүзәлдән итеп ала, дустым итәде. Кеше ди бер дә исе китмей. Ул аның атасы, анасы һәм иң якын дуслары Рүзәл өчен генә кадерле. Башкаларга гадәти, яна авылга кайтып җирлибез, итәбез бит инде, ул гадәти. Халык инде аны җирли икән, аның бурычы ул кемнеңдер иң якын кеше. Менә шуны чагылдыра Рүзәл. Һәм аннары килеп эләгәбез без мондан нигә? Мин бала дигәнмен. Халык инде гореф гадәт буенча гына, йола буенча дини гамәлләрне кыла. Әмма тирәнтен үк анда ни түгел. Әмма менә бу лирик герой Рүзәл. Менә шушы дустының үлеме аша Аллаһы Тәгаләгә якынаю, мәңгелек ялгызлыктан курку хисе пәйда була. Бит меланхолияда ялгызлык хисе дә ятар, иде ятаймы. Бит менә бу ләхетнең ана ни кызыл балчык, ак кәфир, ана күз алдына килеп бараймы. Һәм аннары ни ди? Аның бар, мен сезгә укып та китерим, вакыт кыраны. Менә ни ди? Менә бер ниңгә укып шигырь ул. Менә бу прозадан шигырь булар. Ләхеткә карап, кызыл балчык һәм ак кәфир. Син юк. Һәр көн сайын кешеләр каядыр ашыгачак, кемнәрдер талашачак, сөешәчәк, балалар тәпир башлаячак. Җиһан һәр көз сайын алтын су төскә һәм пычракка батып, һәр кыш сайын аклыкка, сөт кебек, аклыкның үзе кебек аклыкка күмеләчәк. Һәр яз сайын бүреләр шытып, анадан тума кайын кызлары ситенсенеп кенә киемгә төренәчәк. Елгалар ташып агачак. Син юк. Дөнья шул кадәр матур бараймы? Әммәсен юк. Барысы бар. Барысы да үз урынында. Син юк. Һәм бәлки иң куркынышы син генә юк. Менә шулай бара уларымы? Менә бу минең авторның дип лирик геройның ачышы бу. Менә мәңгелек ялгызлыкны тоя. Һәм шунда ул мәңгелек ялгызлык фәкать бердән-бер ди Аллаһы Тәгалә белән генә ди. Ялгызлык була алмыйсың дигәнне китереп чыгара. Менә фәлсәфәсе. Минемчә иде. Ялгызлыктан курку хисен Аллаһы Тәгаләгә ышануына басып тора дигән мәгънәдә дип әйтәм. Бөтен ачышы Рүзәлнең менә шушында дип исәплим мин. Менә мин әйткән меланхолияны җиңү шул инде ул. Аллаһка килде дип әйттем бит. Аллаһы Тәгалә белә. Хәзер киттек Гөлүсәгә. Гөлүсәне мияны Гөлүсә Шихапова бит ул безнең инде күптәннән менә Хөсәйнова булас, бәттәш бәйтә карым. Таныш бит инде. Ул безнең иле бакчарлыкларында хикәяләр, проза буенча драма шигъри. Гөлүсәнең менә дөрестән дә шигъри парча дәсер бу. Менә нәсер дип прозада әйтәбез, ну парча. Шигъри парча бу. Җырлап торган телиме? Мин анда менә мен хатын кыз дип аңладым. Хатын кыз бит инде бу име? Ират дип бер җирдә генә аңлашыла хатын. Менә ахырда дип шуны әйтәм. Һәм аннары монда бер генә әйбер. Менә ул бит инде ни хәрәкәтсез ята име? Гомумән мен әле менә ул теге мәрткә китеп тә комадан соң түгел микән дип аңладым, юкмы? Юк, шул хәрәкәтсез ята. Хәрәкәтсез ята. Бит баш эшләй, уй хыял.
Хыял. Хыял манын, хыял күбелек болып. Күбелек. Маны хыял күбелек болып бүтін әйлене башлайды. Мен анар көз алдыма кетірдім міне біразғыра өзімде қатнаш бар, кешін қарым неше жылыймы. Ғақил Сағиров. Бұл рәсім бит бұл. Ғақил Сағиров бит. Ол аяқ істемейше, ауызына карандаш қауып мен рәсімдер жасаған. Ана шулы өзіміздің Фәнис абай Ярулиннің көз алдыма кетірдім. Алар шушы хыял күбелек білер ешеп, ижат еткен кішілер. Һәм бұл да бит ижатшы кіші бит енді бұл. Ол нендер шабаш кішілер, оқшы артынан қуып қырайымы, рәссамлығынан ваз кешебеймі, шулай бұла. Мында өзіне көрәнің сюжеті да бар. Аны өлісен ешіктер онықтап, итіпкене, тізіпкене шықмаған ағы. Бәлкі сирі әйтмәшілігін зур айберге. Çünkü бұлар қобатланған, мұнда айберлер көп әдебиятта. Ояң айбір түгіл. Бұл сенің міне дегені, міне мұнда хис тұйғыларын тұтып ала. Бір вариант айтайын ма? Міне мұнда неше кетіп яқшыртырға бұла, башқаларына қыннан. Міне бұл ойларының арасына сюжет элементлары білен бөліп бір сюжетлай бір ясаға. Биография кірді. Мұнда действительно, әбілай жанр яғына қараны, бізге тәқдим етілген вариантта бұл шушы парша шекілігіне. Бұлай бармасы, паршаны yazılmış. Әмінің ішінде сенің мұнда yazmış ята, міне шу yazmış ята. Hem tili turunda da uylağız, siz anlı xotan kızға өзгертігіз ол шырақта, çünkü irkişi бұлай сүйешмей, бұлай ойламай. Жол, мен ада шулай не дейілді, барыбір. Біздің бет міне ирлер xotan қызлар турында ясалар, да xotan қызша сүйешмей аларының геройлары. Xotan қызлар ирлер турында ясалар шептер, аларының xotan қызша сүйеше. Бұлай бір біздің биш деген шекілінде. Қайсияқтан қарайсың бет? Devam ederiz. Қазы әпәді, мен шуға көре өзімнің мына яқпау сөздерді айтып, олға таба шушы шағирлерімізге, проза өлкесіне кіріп кеткен шағирлерімізге де оңышлар тілейм, алға табалардың ижатлары білән сүйерге ясады. Кім? Мына сен айттың енді Фәнилінің шиғыры турында да фәлсәфе бар дейм. Мен аның фәлсәфесіне сәй керек. Шиғыр тәсір етіге тиіш, бұл мен жылатырға тиіш уже жиназан оқығанда мен. Неше болан ши алмаған, шуны турда сен асырау беремін. Марат жылаған жетмеген мені. Жылы сөйлерім енді. Қазір ғайыпләнушілеріні сөйлетәбіз бит енді ме? Бек зор рахмет сіздің фикірлеріңіз үшін. Ең бірінші мен бұл әсерін yazғанда нәсір боларақ yazған едім. Һәм тәқдим еткенде де алға табаны нәсір етіп тәқдим етермен деп ойлаймын. Сюжет жағынан нешік қалды, нешікті шулай қалдырасым келеді, чөнки сюжет құру менің үшін ауыр. Шуңа күрә дә менә шундай әсәрләр күбрәк хисләрне тасвирлау минем өчен җиңелрәк һәм менә сез әйттегез, тел ягыннан да мен шул тел белән уйнарга ошый. Бизәргә шул, бизәргә. Әмма без иҗат шушында гына турса, йөрәккә кабатланган әйбердән турса, нәрсә булырсың ул хистәгенә турса. Минем стилем шундай стиль булар. Стиль түгел инде ул прозаның айдан тотушы сюжет. Соңыннан devam ederiz. Һәм шул нәсер формасын үҗитәм дидем, шуңа күрә мин язганда менә шул күбрәк хискә язасым килә. Алга таба да минем стилем шул, мин ошый шул, һәм мин шулай эшләргә телим. Сюжет құру миңа авыр. Фәнил. Мен баштан инде үземнең шигырь турында кыска гына тукталып китермен һәм башка кайбер авторларны да яклап та, тәнкыйтьләп тә үземнең берничә сүземне ирештерәсем килә. Үземнең шигырьгә килгәндә инде бу максат монда бернинди дә җиназа процессын сүрәтләү яки аны tasvirlау күз уңында тотылмады, чөнки әгәр андый максат куелган булса, ул инде я поэма булырга тиеш иде, я бер хикая булып китер иде ул, яки ниндидер бер мәкалә формасында булып калыр иде. Монда төп максат шушы җиназаның һәм үлем белән яшәүнең фәлсәфәсен бирү һәм күпмедер нәсихәт формасында үз фикеремне җиткерү иде. Һәм ул үземнең күзлектән караганда, үзем уйлаган иде, дөрес һәм уңышлы башкарылган, аны артыгында кимендә куярга монда урын юк. Бу бөтен композициясе белән инде тәмамланган әсәр дип саныйм. Булай әлеге монда бит инде Гүзәлә белән Миләүшә Гафурова иҗатына аеручанлык тукталып үтелде. Бигрәк тә Гүзәләнең шигырен башыннан ахырына кадәр Рифапа сүтеп җыйды бит инде. Бу шигырьләргә килгәндә
belki nidir tege dehriyerek söz eytemdir indi men. Mene Kur'an'ın bitinde orijinali var tege Arap dilinde hem tefsirleri var. Kur'an'ın tefsirleri bir köptürlü. Her kim özünçe interpretasiya yası, her kim özünçe kabul ete, eytip şuşa yazılgan iştelikten özüne kiregen hem özü tilegenin onlarga tırışa nersedir kurmeskede mümkün. Bu şiirlerde de belki eli çından da biz ahırına kadar anlap bitirmegen eybirler vardır. Biz dürüst anlamagan eybirler vardır deyip bir akla özlisi kile bir yaktan. İkinci yaktan güzelinin şiirinin ahırgırak bir cümlesin mesela mindetiga cümle olarak anlap bitirmegen cirim kaldı. Mesela ukun mi kitesim kanıma bu yasım hiç yugu bir kişke bir bulut balasın. Ben bu cümleni anlamadım. Bütün bu cümleler şunda bitindi. Başkalarını anlagan özlap duramadı. Cümle bulu yağından tabii. Bunu ben bitmedim. Anlap bitir almadım. Hem bu tırmış tutaştan tüş ahırı hem bir gün sügünüp koytkanda ul meni ışıratır, uyatır hem siyer küterip koluna degen cümlede min mesela bu strafada rifmi tapmadım özüm için. Bana koysa nindi variatsiyada rifmi kullanılgan deb qarayım, alayttırıp koyup, bulayttırıp rifmisi yok. Felsefesi bilen belki özün aldıradır degen. Özün için cevap verelim burada. Özüm için min cevap verip bitirdim indi. Bitirmedin. Artık istise verem yok. Hem bu bu şiirlerini okugandan soň tagın şunu aytası kile, mine redaksiyada işlegende bitinde köp şiirler kile, köp avtorlar kile, kayber avtorlarının şiirleri kile, lekin jurnalga bastırıp bulmayı. Nerse için? O bik kamil bola. Ne yağından, ne şol ritim yağından. Yani fikri tege bik gadi fikir bola indi. Bik primitif bola. Yani obrazları bütünley bulmayın. Şiir vrode bar tege, vrode nerse nedir tege, nişik diyeyim aytayım. Nindidir bir süjeti de bulurga mümkün eli koy vakitta. Lekin o şiir tügül tege, mekale yazgan şikirlik ne bilen ritmiga salıp, nindir büten bir süstizmeler şikirlik ritmiga salıp. Mında elbette belki koy bir urunlara süstizmelerdir. Lekin mında obrazlık cehetinden bik köp obrazlar gördüm ben. Milevşa Gafurov şiirinde de, Güzeler şiirinde de şu obrazlılık bu şiirlerini böyle bir köpmüdür derecede aklı edip sanayım. Rahmat. Minde bir yoqla söz aytayım әле gayipleşlerge. Mine biz munda ol sözne yaş işitemiz. Mine avulga qaytıp әниеңе оқысан seni әниең куып җибәрә дигән. Безгә bu stereotiptan belki кутылырга вакыттыр инде. Ничек Менә һаман авыл белән үлчәп. Менә кыз бала үскән авылда, чыгып киткән өеннән, барган шәһәргә, барган дөнья күргән, башка авылдан килгән кешеләр белән аралашкан. Ул ниндидер яңа тәҗрибәләр белән байыган, яңа хисләр белән байыган, яңа белемнәр алган. Һәм дөнья әдәбиятын өйрәнгән. Һәм шушының белән ул яңа ниндидер иҗат эше белән шөгыльләнә башлаган. Аны таный башлаганнар, аны күрә башлаганнар һәм ул авыл өчен, ул булай да аның өчен җаваплылык. Авылдан чыгып китеп танылган кешегә әйләнү, шагыйрь булу, язучы булу. Аны Миргазиян абый Юнус бик тәфсилләп яза менә бу әйберне. Гомумән син милләтеңнән башка милләткә чыгып китсәң дә нәкъ шундый ук, илеңнән чыгып китсәң дә нәкъ шундый ук хисләр, авылыңнан чыгып китсәң дә һәм авыл киресенчә менә сиңа тиңләшергә, синең белән бергә үсәргә тырыша шул вакытта. Син авылга карап кына түгел, әлбәттә синдә ул җаваплылык бар. Менә бу әйбер ул бик мөһим әйбер. Булдымы? Рәхмәт. Бусы тагын икенчесе. Менә Гүзәлә белән Миләүшә Гафуровага бит инде монда бик күп тәнкыйть әйтелде. Менә мин аларны әйттем, сюрреалистик әсәрләр алар. Анда bütün жанр кысаларына туры китерилген сюрреалистик шигырьләр. Анда бәлки шуннан да ниндидер мантыкка ярашлы кебек түгелдер, ләкин аның үзенең эчке мантыгы бар. Төш
нуктасынан торып бәяләгәндә. Менә без Сальвадор Далигә нигә синең сәгатең түгәрәк түгел дип бәйләнмибез бит. Нишләп синең сәгатең агып тора дип. Монда да менә шундыйрак претензияләр бардыр дип уйлыйм мин. Рәхмәт. Менә без тәнкыйтьчеләр һәм яклаучылар ике телдә сөйләшәбез. Без бер әйткән әйбердән бөтенләй читкә китеп, икенче әйберләр сөйлиләр. Җавапка мин аптырыйм. Әмма шул вакытта минем сүзне дә исбатлады. Мин әйттем бит, галимнәр укыячаклар да, алар изм белән бер методны бәялиләр дә кеше шаккатып утыра шәбәйбер язган икән дип. Без бу юлдан китсәк, теләсә нинди аңлаешсыз, мәгънәсез, формасыз әйберләргә сюрреалистик әдәбият дигән термин куябыз да, менә мин галим шуңа ни өчен мин киттем университеттан? Мен бер әйберем. Чөнки мин язучы аңлавы белән, язучы галим аңлавы белән беренче чиратта галим аңлавының бөтенләй икенче әйбер икәнен күрдем. Каршылыкка керәсең. Алар сөйләгәндә гел тарткалашасы килә. Терминнар белән әсәрне бәяләү белән мавыгу дөрес түгел. Кемнең кулында шуның авызында ди, мин дә сүз әйтергә тиештер бит инде. Менә җәмәгать теге экзистенциализм дигән бер агым бар Европада, менә шушы ук меланхолия кеберәк әйбер инде. Әйтик, сак белән сак трагедия. Мәңгелек трагедия. Кушыла алмыйлар. 4 кеше бәхетсез. 2 бала, ата-ана бәхетсез. Трагедия. Моннан 2000 элек язылган, аннан артык булмаса. Һәр хәлдә исламга хәтле язылган әйбер бу. Чөнки анда Алла исеме юк. Чөнки анда Тәңре исеме юк. Бу ана үзе алиһә, үзе каргый, көчкә ия. Ни өчен килеп җиткән менә бу трагик әсәр безгә ел гасырлар арасыннан трагедиясе белән килеп җиткән. Әгәр дә шунда кушылсалар, бер әсне пичне кәлтрифут, берәр шаман име кушып куйса, тегеләрне үлгән булыр иде әсәр. Моңа мисаллар күп. Советлар вакытында әкиятләр тәмамларга тиеш яхшы, хикәяләр яхшы, артта урманнардан кояш чыгып килә иде дип тәмамланырга тиеш. Яктылык, янәсе коммунизм, име. Алар үлеп биттеләр алар. Оптимистик бу әсәрләр. Оптимизм белән язылган. Сак-сак исән безне тәрбияләде. Әле һаман да тәрбияли. Шуңа күрә меланхоликмы, нилме дигән шикелле мин әле ул мәсьәләдә име бәхәскә керер идем. Чөнки әдәбиятта име меланхолия да булырга мөмкин, оптимизм да булырга мөмкин. Аны яргалап, хискәләп ташларга ярамый. Бу сылтау бу иделнең име теге провокацион сылтауы дип аңладым мин моны. Бәхәскә керсеннәр, әйдә бәхәсләшеннәр. Инде хәзер конкрет бу мәсьәләләрдә менә мин бәләкәй генә үземнең ризасыз якларымны әйтеп китим, кыска гына. Менә Гүзәлә яза. Күкләргә ярәшелгән болытлар ди. Ярәшелгән дигән сүз бит ул теге никахлы түгел әле. Кыз белән кәләш әле. Ярәшелгән. Димәк, күк белән болытлар ярәшелгән булып чыгалар. Ярәшелгән. Аңлап булмый. Мәсәлән, алар күк белән болыт бергә кушылса, аннан соң яңгыр тудырырга мөмкин, Аннан соң сусыл ут табанымны ялый. Ничек була ул сусыл ут? Сез үлән мәгънәсендә. Менә бу мин ут дип аңладым. Ут дигән сүз инде онтыла барган сарут дигән сүздә калган ул. Аннан соң утлап җыри. Кырым татарлары белән бүгенге көндә дә ут буларак яши ала. Гафу мин аңламаганмын. Инде хәзер Миләүшә Гафурова өнди теләк шандыра тик көчләми. Көчләү изнасилование дигән сүз. Бу ирексезләү дигән сүзне кулланырга кирәктер монда. Чөнки өнди, теләк өнди, шандырмый көчләми, теләк көчләми булып чыга. Көчләү теләк көчләүгә илтә ала. Үксез төшем искә төшә.
Cihan mişke yağa idi idealini. Tamırırğa bazgan satlıq mərkəzin. Bunu da aytıb getdiler. Bir nesədən ulaşıldı. Yalqınlar salqını. Yalqınlar salqını. Yalqın salqın bola alam ekan bilmem. İxtiyarının jigüləri sına. İxtiyarının jigüləri sına. Bu jigüli degen söz atның jigüli. Jigerlik degen sözünü kiraymi? Jigüliden at jigerge yarı. Jigüli at. Yeme. Jigerli degen söz. Jiger degen söz. Bu jigüli ihtiyar jigüli mi bunda? İhtiyar tuğarlamalla ihtiyar. Anlaşılmıyor. Sürrealizm. Rifat Salah ayta, zayağa ütmegendir bir her günüm dey. Hatasını sizəsiz mi? Zayağa ütmegendir bir günüm deyir. Bir günümde iske düşmey kalmadı bir günümde. Her günümde. Her sonap gitkende sanırlar. Her ime. Bunda tilse taklığı. Fanil Gilacov. Ozan bilen ölüm arası. Mene aşağıda bu eser. Ol felsefi fikir ölüm meselesinde. Ozan bilen ölüm arası. Mene şuşu adam şuşunun içinde yaşay. Azan bilen ölüm arasında. Rüzel Muhammed için Ravza karşık Allah'tan benim günahlarımı keşirüvün yalvardı. Şataklık sizəsiz mi? Ravza karşık Allah'tan benim günahlarımı keşirüvün yalvardı. Yalvardı, keşirüvün yalvardı. Keşirüvün sırap yalvardı. Bir söz kere. Keşirüvün sırap yalvardı. Anlaşıldı mı? Hatası. Bir söz düşüp kalgan bundayım. Bir nindi düş kirmedi. Anlaşılmıyor. Bir nindi düş kirmedim bulsa anlaşıla. Bir nindi düş kirmedi. Düşüme bir kimde kirmedi. Bulurga mümkün onda cümleyimi. Mene bu hilaflık bu meselede. Gelirse Hüseyin'i var. Salkınçılılık. Bunu da ona bitirip bulmuş sürrealizm bu imi. Canımның yırtık orunların bir küp yamağı saldı. Canımның yırtık orunlarına bir küp... Yırtık mı ol? Öyle redaksiya hatası mı? Ha? Apişatkıdır iyi mi? Yarım yırtı degen evir var. Yırtık bulurga deyiş. Yırtık. Niçin o iyi bilen o bilen yazılırga deyiş. Bugün de iyi bilen yazılırga deyiş. Yırtık bulsa. Yaki yırtık. Men jasa söyleşem dedim. Жылы salqınlıqqa dedim. Bütün içinde жылы salqınlık, qaynar qar Mene gel qabatlanıp barayım. Tataristan Cumhuriyeti Yazıcılar Birliği hem İdil jurnalı karşısındaki Tataristan Edebi Sud oturuşu Qazi Batullah qatnaşında bir türküm yaş yazıcılarının ayrım alğanda Gülüsa Hasanov, Hüseyinova, Güzele, Milevşa Gafurova, Rifat Salah, Güzel Muhammed için Fanil Gilacovlarının köngül düşünkülüğünde yazılan eserlerini tekşirdi. Milanxoniklar işi boyunca Tataristan Edebi Sudu tübendeki mahkemesi desek de yarı, yargılavuşu desek de yazık tübendeki hüküm kararını çıkardı. Jigitler mene bu eserlerini okup çıkkaz, benim eli nindidir bir ümitim arttı. Onlar menin eserlerinin şovundan tügül, eksperimentler yasavçılar var. Tecrübe yasavçılar var. Onlar gelecekte özlerini kataran bu şırını utarga gerek. Bu şırını utarga gerek. Mesela absurdlılık zamanı var. Samuel Beckett'lar anda Ionesco'lar zamanında absurd. Bir perde evler absurdlar. Bir nese uğraşılmıyor. Dünya şavlattı şu absurdizm. Baksan onun öz logikası var iken her bir eserde. Onun öz logikası var. Özünün mantığı var. Bana absurd katın. Çünkü barda kayıtta gitti nege konukken biz değil mi? Hem başkalar. Şuna göre neşikte bizning edebiyat absurd baskışan ötmedi. Dramaturgiya absurd baskışan ötmedi. Künbatışdağılar absurdunu öttüler, baskışını öttüler de onlar alğa tava gittiler.
Оныттылар аны хәзер абсурдный. Ләкин аны үтәргә тиеш, ул күперне чыгарга тиеш дидек без. Біз эксперименталь әсәрләр бирә алмадык. Бер пәрдәлек монда күп пәрдәләр. Мондый тәҗрибәләр бездә үтмәде. Мондый тәҗрибәне үтмәдек без. Шуңа күрә бер мәрхүм инде бик яхшы редактор саналадыр. Мин хикәя әйткән сайын кешечә язмыйсың дип, минем арттан хикәяне атып каладыр. Кешечә язмыйсың. Кешечә язырга кирәк түгел. Үз юлыңны табарга кирәк. Фатих Хөсни кебек язсаң, Фатих Хөснине арттырып булмый. Әмирхан Яники кебек язсаң, Әмирханны артында узып булмый. Әмирхан Яникине өйрәнеп, Фатих Хөснине өйрәнеп, үз юлыңны табарга кирәк. Алар нигезендә. Шунда гына без әдәбиятка килеп чыгачакбыз. Чөнки теге иске әдәбиятны инкар итеп, бүтән шәдәмендә макулатура дип карарга ярамый. Ул макулатураның да ни бар, үзенчәлеге бар. Мәсәлән, абсурдизм дибез, без аңламыйбыз абсурдның нәрсә икәнен. Ләкин бит абсурдизм нигә рәсем сәнгатендә Европада абсурдизмны иң башта ясый башлар реаль. Бу художниклар реаль рәсемнәр ясыйлар. Менә чынкы карал малай, шаккатык җигел. Менә хәзер индәшә кебек име. Шуны ташлап шушы уңыш азым күпне абсурдизмга күчтеләр. Чөнки алар үзенчә күрә дөньяны, үзенчә аңлый. Шуңа күрә далиллар килеп чыга име. Менә шуңа күрә бу экспериментлар миңа бик ошады. Аларны дәвам итәргә кирәк. Махсус рәвештә провокация әйберләрдә чыгарга кирәк мондай бәхәсләр булсын өчен. Yazsınlar, нәрсә язып ятасыз анда дип әйтсеннәр. Ләкин ondan куркырга ярамый. Менчә бу әсәрләрнең үзенең ниндидер бер кичеш чоры дип атарга кирәк. Бу әсәрләрне алга таба булар бу авторлар дәвам итәргә тиеш, аларның барысы да талантлы дип уйлыйм мин. Ondan soң тәнкыйтькә, үтергеч тәнкыйтьләр. Әгәр дә тәнкыйтьтән үлә торган иҗат булса, син иҗаттан кит. Менә топыл бәреп чыга бит асфальтны топыл. Асфальт тәнкыйтьче. Топыл барбыр бәрә чыга. Тәнкыйтьтән курыккан иҗатны ташларга кирәк. Менә шуңа күрә мин сезгә уңышлар телим. Бу әсәрләр яшәргә хаклы дип уйлыйм. Анда киләчәктә үзләренә җыентыгына да кертмәсләр алар име. Ләкин урталыкны сайларга кирәк, азмы күпме булса да име. Рәшит Әхмәтҗанов мәсәлән иҗат чорында аңлашылмый торган телдә язалар. Телдә түгел, теле бик әйбәт аның. Фәлсәфәсе, максаты аңлашылмыйдыр иде. Бик каты тәнкыйтьләделәр каләмчеләр менә үзенең gibi. Шишәдәшләре дип әйтик. Ул вакытта шулай иде, шишәдәшләр идек. Шигырьдәшләр түгел. Әхмәтҗанов әкренә бит шушы тәнкыйтьләр бик үпкәлидер иде. Зур шагыйрьләр рәтенә килеп җитте ул инде. Чөнки тәнкыйтьнең файдасын күрде ул. Тәнкыйтьләр менә күңелгә авыр, ул тәнкыйтьне яраткан кеше мин белмим бардыр микән, юк микән, ниме? Шуннан кайтканнан соң туктагыз әле, бу монда бит хаклык бар. Шул хаклыктан файдаланырга кирәк. Барыгызга да уңышлар телим. Яргылау тәмам. Иде журналы оештыра торган әдәби судлар киләчәк әдәбиятыбыз өчен дә, бүгенге әдәбиятыбыз өчен дә бик мөһим дип саныйм. Чөнки анда бигрәк тә тәнкыйть ягы объектив булырга тырыша. Яклаучылар инде алар объектив та якламаска мөмкин. Үзегез беләсез, судта да адвокатлар төрле хәйләләргә баралар, матур сүзләр, купшы сүзләр табып, гаепле кешеләрне начар эшләрдән дә йылып калалар. Безнең менә әдәби суд нинди максаттан оеша дигән сорау белән караучылар булса, тикшерелгән эшләрнең авторларына киләчәктә
каләмнәрен камилләштерү юлларын күрсәтү, аларга бөтенләй үк рухларын сүндерми торган киңәшләр бирү. Игътибар итәсездер, еллар дәвамында күп санлы авторларның иҗаты тикшерелде. Бу укучыга шуны күрсәтәчәк. Димәк әле, татарча язучылар, татар әдәбиятының киләчәгенә ышанучылар бетмәгән, милләт киләчәгенә ышанучылар бетмәгән. Яшьләребез буларны карап, яңа иҗатларга рухлансыннар иде. Һәм менә бүгенге тикшерү вакытында мин шуңа игътибар иттем. Тәнкыйть ителүче авторлар тәнкыйтьне бик авыр кабул итмәделәр кебек, күп кенә әйберләр белән килештеләр дә сыман. Бу да әле мин үземә плюс куйым әле моның өчен, чөнки безнең яхшылык теләп әйткән сүзләр икәнне аңлаудыр дип беләм.